Ульяновск өлкәсендә 4-нче мәртәбә федераль Сабан туе үтә. Бүген аны ат чабышлары башлап җибәрде. От чабышлары өчен федераль Сабан туйга үзәк ипподромны махсус төзекләндергәннәр. Моның өчен 250 миллион сум акча сарыф ителә. Ул 50 ел буена бер тапкырда ремонтланмаган була. Яңартылган ипподромда Татарстан президенты, Ульяновск өлкәсе губернаторы һәм Түбән Кама шәһәре башлыгы призына җайдаклар ярышты. Гомуми приз фонды 5 миллион сумнан артык. Катнашырга дип Омск, Тамбов, Мәскәү барлыгы 16 төбәктән килгәннәр. Бүген Ульян өлкәсенең bütün atları için. Алар үшін біз бетінде жырақтан келдік. Бұл атлар біздің татарның көркем бір үліші. Татарсыз сабан тойы жоқ енді, татарларда атсыз сабан тойы жоқ. Шуңа күрә бик яратабыз. От ярышларын, атларны бик яратабыз. Ипподром янында татар утарлары оештырылган. Аларда милли ризыклардан авыз итеп була. Иртәгә Сабан туйның 2нче көнендә ярышлар, шул исәптән билбау көрәше төп мәйданда оештырыла. Җиңүчегә исә тәкә генә түгел, автомобиль дә әзерләнгән. Батырга машина Татарстан бүләге. Иртәгә Татарстан президентында кунакка көтәләр. Ул губернатор белән рәсми төстә милли бәйрәмне ачачак һәм федераль Сабан туй эстафетасын башка өлкәгә тапшырачак. Иртәгә Сабан туй программасы шактый бай. Сәгать 10-да балалар мәйданы эшли башлый. Сәгать 10-1-гә кадәр без СССРда мәйданчыгында концерт карарга мөмкин. Анда совет композиторларының татар телендәге җырлары яңгыраячак. Россия төбәкләреннән төрле коллективлар чыгыш ясый. Түбән Камада килгән йорт хуҗалыклары эшчәнлеге белән танышып була. Рәсми ачылыш сәгать 1-гә планлаштырылган. Соңрак уйна гармун әдәби музыкаль программасы. Кунакларны гармун моңнарына кушылып җырларга һәм бирергә көтеп калалар. Татарстан сәнгать осталары концертын карап хозурланырга теләүчеләр төп сәхнәдән ерак китмәсен. Программалары бай һәм кызыклы. Сәгать 4-тә көрәш җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы булачак. Гөлназ Гыниятова, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.